Татарстанны ил күләмендә танытқан Мөслим казы, Казан чәкчәге, Алабуга прәниге. Вкус России брендлар конкурсында бездә җитештерелгән ашамлыклар югары бәя алды. Аш-су әзерләүдә милли традицияларыбыз гаять бай бит. Татарстан радиосының яңа көн иртәнге манзара программасында туры эфир әнә шушы темаларга багышланды. Милли сәүдә маркасы Унитар предприятиесе генераль директоры Илсур Сафиуллин конкурсны оештыру, милли брендны үстерү, Татарстанда җитештерелгән ашамлыкларның абруен күтәрү мөмкинлекләре турында сөйләде. Шулай ук радио тыңлаучыларның тәкъдимнәрен дә язып алды. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагына да без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Илсур Миннурович. Мәртәбәле конкурсны кемнәр оештырды? Татарстан ничә төр ашамлык тәкъдим итте? Конкурсны Россиянең авыл хуҗалыгы министрлыгы һәм Россельхозбанк, Магнит предприятиеләре оештырды. Монда Россиянең рестораторлар берлеге дә катнашты. Бу конкурс регионнарда булган шул билгеле брендларны Россия күләменә чыгарып, аларны Россия халкына күрсәтү өчен эшләнгән иде. Кайсы бренд, ягъни ашамлыкларга өстенлек бирелде? Татарстаннан 20ләп продукция бирелгән иде. Монда бит тагын бер кат әйтеп китәргә кирәк. Продукция конкурсы түгел, бу брендлар конкурсы иде. Чөнки бер бренд астында бик күп продукция катнаша ала. Монда безнең республикадан бирелгән брендлар арасында ике бренд ризлы урыннарны алдылар. Аның берсе беренче үзенең номинациясендә беренче урын алды Татарстан татар каклаган казы. Икенче урынды үзенең номинациясендә алды Казан чәкчәге. Шул вакытта билгеләнеп үтелде Татарстанның Казан казылыгы. Ул үзенең номинациясендә 5нче урын алган иде. Аңар билгеләп үттеләр, бу бик яхшы үзендә төбәктә таралган продукция дип. Киләчәктә конкурсның масштабын киңәйтү күздә тотыламы? Татарстанда да һәр төбәкнең үз бренды, үзенә генә хас ашамлыклары да бар бит. Әлбәттә, менә бу беренче конкурс булды, икенче конкурс икенче елга булырга тиеш. Без аңар инде бу булган ялгышларны, булган безнең үзебезнең опытны искә алып, менә бүген дә әйтеп киттеләр апалар, тыңлаучылар, аларның фикерләрен искә алып әзерләнәчәкбез бу конкурска. Монда безгә әйтелгән тәкъдимнәр, алар барсы дагы бик кызыклы, без аларны киләчәктә кулланырбыз дип уйлыйм. Татарстан казы турында сөйлибез икән, ул без башта Татарстан җитештерүчеләре арасында бу конкурсны уздырып, аннан соң инде иң яхшысын сайлап алып, аны Татарстан казы дәрәҗәсенә күтәреп, Россиядә тәкъдим итәргә тиеш булабыз. Сез яңа ел табынына нинди ашамлыклар куярга тәкъдим итәр идегез? Һәрбер Татарстан уларның семьясында, өстәлендә каз булырга тиеш. Барыбызның да авылдан чыккан кешеләр, татарларның күбесе, алар каз белән өстеләр. Каз инде яңа ел азыгы булып тора. Әлбәттә инде чәкчәк булырга тиеш. Чәкчәкне без бу конкурска биргәндә, анда аның тарихын күрсәтергә кирәк иде. Без аны күрсәткәндә әйттек, чәкчәк ул бердәмлекне күрсәтә. Барыгыз да исән-сау булыгыз, истәләрегез мол булсын, һәрбер йортка иминлек, бәхет килсен. Илсур Миннурович, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт.